Ел нәтиҗәләре. Бу көйне Ильяс язды. Вообще Ленарны күргәнегез бармы? Бар. Бер тапкыр күрештек. Ул миңа үзенең китапларын бүләк итте. Шуны сайлап ал диде. Танышырга дип әйтте инде, менә бәлки балалар өчен дә, менә балалар өчен дә бер җыентык, шигырьләр җыентыгы бүләк итте ул миңа. Мин хәтта аннан бер шигырьне ошатып, балалар өчен дә бер шигырь язып өлгердем инде менә соңгы арада. Ничектер шулай туры килде. Шул. Ә инде бу җыр, җырга килгәндә, Мин сразу әйттем, шундый светлый җыр булсын дип, теге якты тематика булсын дип. И ул берничә вариант җибәрде дә безгә. Без шулар арасыннан сайлап алдык. Айгөл сайлап алды. Мин Мин каршы. Мин сайланып тормадым, чөнки мин беләм тәҗрибә буенча, әгәр дә җырчыга ошый икән, шигыре, ул аны җыр итеп җырлаганда да, ул аны хисләнеп җырлый, күңелен биреп җырлый. Шуңа күрә инде Айгөл ничек әйтте, шул шигырьне алдык һәм иҗат итә башладык. Ә нинди вариантлар бар иде? Ә, анда Казан турында бар иде. Да? Казан турында. Казан турында һәм менә шушы вариант, ике вариант. И миңа сразу ошады менә шушы сүзләр. И Динә дә аның музыкасын ничектер җырны, ә, сүзләре ничек үсә, музыкасы да шулай үсә. Ну, постепенно, постепенно дип әйтик инде. Вот. Бу җыр күңелемә минем сразу ятты дип әйтим инде шул җыр. Бу җыр синең өчен нәрсә турында? Мин үземә алам менә минем тормышым ничек бара, әкренләп өскә таба. Җырның сүзләре дә шуның турында дип уйлыйм мин. Ну, уйламыйм, менә шуны күз алдына куеп җырлыйм бу җырны. Ну, менә нарастающий дип әйтәләр, менә шундый теге әкренләп җыр үсә, и минем тормышым да шулай үсә дип әйтсәм, ялгышмасмын. Син бүгенге көндә бу юлның кайсы өлешендә? Синең бүген туган көнең. Мин әйтмәс идем, менә минем барсы да теге тиз барып чыга дип әйтмәс идем мин. Әкрен бара, но мин үзем белән канәгать. Хатында үзем дә Инстаграмга теге нидән соң безнең үтте бит инде сайлау туры, соңгысы инде. Вот, менә шуннан соң шундый итеп фотографның исемен оныттым. Рәмис абый шундый фотография ясаган, прям этот, минем җырга шул сүзләргә дә җырга да туры килә торган. И мин подписала Бәхетнең өске катында дип. Хәзергесе көндә мин бәхетле, үземнең яраткан эшем белән шөгыльләнәм. Җырлыйм, иҗат итәм. Бәхетле. Супер. Тагын да яктагы булсын юллары. Әйе, Алла бирсә, алда әле бик күп планнар. Ильяс безгә Алла бирсә оркестровка да ясый дип ишеттем. Алла бирсә, бик матур гына килеп чыгарга тиеш. Ильяс ясаса инде, ул ясый инде. Ильясны мал. Ильяс аны тыңлап утырды, мин язган чакта. Көйгә килгәндә, ул ничектер җиңел килеп чыкты. Мин үзем дә Әйе, шулай диген шул син. Башлаганда ничектер Төрткәләндем мин, и аннан соң ничектер үзеннән үзе китте ул. Батырчылык иттем. Үзем дә оркестровка эшләп карарга бу юлы. Шуңа күрә инде сыйфатына караганда белмим ничек килеп чыга. Ильяс тикшерер инде аны, әлбәттә. Ләкин менә шушындый үземнең теләгем барлыкка килде, оркестровканы да үземә эшләп карарга. Уйладым анда Баян булачак бит инде анда оркестрда бар. Башында точно баян кирәк. Потому что анда минем шундый теге народныйрак теге мелизматика да кереп китә. Шуңа күрә мин ишетәм аннан башында тоже баян. Бик матур килеп чыга тиеш. Ну, скрипка да кирәк. Мин яратам. Мин теге скрипканың бер үзен генә яратмыйм, менә бер үзен генә тыңларга. Мин аны яратам оркестрда. Оркестрда шундый ниндидер менә күңелне нитә торган менә. Общий яңгыраганда ул шундый завораживающий, менә шундый ни моң булып яңгырый. Ну, баян кирәк, баян, мин яратам баян. Синең дә теләкләрне кабул итәм. Ну, әйтәм бит, менә җырның ничек үсә, җыр ничек үсә, менә постепенно, постепенно музыкасы да шулай, оркестровкасы да шулай булырга тиеш дип уйлыйм мин теге менә ниндидер башта баян белән башланып, аннары уже ниндидер нарастающий, анда башка инструментлар да кушыла. Ну, мин уже представляю инде ул җырны. Аны аңлатып бетереп кенә булмый. Этаждан этаждан. Әйе. Динә, ә син ул турда ике җыр яздың бит, әйеме? Әйе, туры килде язырга ике җыр. Ә менә ничек языла ул? Мин аңлыйм теге, ну, текстын ничек язырга була анда. Ә менә җыр ул ничек языла? Ул куеп торып языламы или ул шунда ук менә аны эшләп бетерергә кирәкме азагына кадәр? Гомумән, аны башта язып буламы җырны? Миңа да, миңа да интересно. Инструмент янына утырырга кирәк. Мин сер итеп кенә әйтәм, мин үзем бик җырларга яратам. Һәм гадәттә мин җырны менә тавыш белән башта күз алдына Әйе, башта мин тавыш белән аны табам. Һәм инде гармонияләрен пианинода табам да инде менә шулайрак ничектер бара ул. Менә бу җырны алыйк инде, әйме, безнең җырны. Син аны сразу бер утыруда язып бетердеңме или күпмедер вакыттан соңмы? Шушы җырнымы? Әйе. Шушы җырны һәм менә беренче турда икенче язган җыр Сөйләдек сине, әйе. Аларны икесен бер утыруда яздым. Матур, чынлыкта менә ниндидер камил җыр халыкка тыңлатырлык, халыкка тыңлатырлык җыр булсын өчен барыбер инструмент алдына утырып, барыбер ничектер аны табырга кирәк. Чөнки гармонияләр дә бик мөһим, бик зур роль уйный. Ә без әле, по-моему, җырны язылып беткәч тә репетиция вакытында кайсыдыр өлешләрен төзәтеп алдык синең белән, әйме? Әйе. Коррект, ну, коррекция дип әйтик инде. Ә, аны беренче беренче тыңлау вакытында ук бит аны теге экспертлар бик яраттылар, әйме алар шундук ул ничек халыкчан була. Әйе, менә шул халыкчанлыгын анда Венера Хасанова да утыра иде безнең. Ул инде халыкчан нигә көйгә, ул инде сразу, о, мелизматика. Зәңгәр күкнең Упкын дулкын, дулкынында тургай булып җаным атыла. Бу җыр синең репертуарда булачакмы? Алла бирсә, җиренә җиткереп ясар, ясап бетерергә иде инде. Алла бирсә. Мин теге нигә заранее ясап ясасы килми бу җырны, потому что оркестровканы ишетәсе килә тоже. Җырны, чтоб теге бозып бетермәскә, эстрадный буенча. Мин аны эшләргә могу теге эстрадный да, ни дә дип. Ну, пока теге проектта булган булгачтын инде ишеттерәсе килә беренче тапкыр проект белән. Ә потом, Алла бирсә инде, мин кертергә иде. Сүзләре бик теге җиңел булмаса да, ул ничектер шундый уйландыра торган сүзләр. Авыр дип әйтмәс идем. Музыка ягыннан да анда барысы да бик бик гади түгел. Анда икенче һәм өченче припев арасында шундый бер фрагмент, ул куллар белән генә күрсәтәм, бераз шулай әкренәйтә дә, и аннан соң яңа менә сулыш алган сыман. Яңа сулыш алган кебек менә өскә шулай этәрә ул аны. Менә переходный шундый бер второе дыхание. Бәхеткә барганда. Әйдә сез дә соңламагыз, мин бәхетнең өске катында. Потом еще китә инде. Так что я синнән кала берәү дә җырлый алмый. Ну ладно, говорили. Әйдәгез бу җырга бәхетле язмыш телик шундый. Әйе. Бәхетнең Гомере озын булсын. Озын гомерле җыр булсын. Рәхмәт бик зур. Икегезгә дә. Үзеңә рәхмәт.